Сәлем достар, сіз Шаян ТВда түйме тапшыруын қорайсыз. Біздің тапшыруда білесіз енді. Яқшы кейіп, музыкаль эрудиция һәм әлбәттә түймеге тиз басу керек. Мен Үрзәл Әхмәдиев һәм біз башлыйбыз. Бүгін бізде қонақта шәп кішілер һәм тапшыруда әйбәт булырга тиеш. Ул ТНВ телеканалының алып барушысы, аңа шын мәгънәсендә таянырга була. Һәм бүтән татар радиоларында үзенең тавышын ишеттергәннән соң инде ниһаять Айваз радиосын булдырган шәхес һәм инде аңлаганыгызча Айваз Садыров. Айваз Садыров бүгін бізде қонақта. Һәм инде аңа шундый ук тәртипле, акыллы кешене табасыбыз килде, эзләдек һәм таптык. Алима Валиева бүген аңа иптәш булачак. Икенче команда белән таныша башлыйк. Аның исемен һәм фамилиясын поисковикта, интернетта язсаң, анда ул интернет үзе истәп чыгарачак өйләнгән дип. Димәк, дуслар, аңлагансыздыр инде, бүген бездә кунакта татар кызларын кайчандыр авыр сулаткан Асафалиев. Ләкин иң теге экс-буйдакларының берсе инде соңгы тукталышын тапкандыр дип ышанып калабыз. Аның инде фанатлары кайчандыр аны бик тыңлаган, әле ул буйдак заманында кияүгә чыктылар, күбесе инде аерылырга да өлгерделәр. Нишәтәсең шундый тормыш. Илназ Гарипов бүген бездә кунакта. Һәм инде аның янәшәсендә шундый стильный, эпатажный кызыбыз Асель Саляхова. Сәлам сезгә. Ул каяндыр бүген космостан килгән. Үзәлмә син яхшы, бүген шәп кешеләр дидең. Әйткән бар ул. Бүген кунаклар так себе инде. Юк, мин беләсем нәрсә уйлыйм. Мине бу әйбәт. Шаянга чакыргач, мин әйтәм, неужели нормальный эшләр уже беткән, миңа да чират җиткән дигән фикер килеп куйды. Мине икенче чакыралар, димәк беткән. Беткән, все аңлашылды. Но сезнең бигрәк самокритикагыз зур. Нигәшә инде миңа килеп җиттеләр дигән. Без бит төптән башлыйбыз. Шуңа күрә без югарыга үрмәлибез әкрен генә. Димәк, дуслар, менә башлыйк. Әйдәгез, беренче тур. Беренче тур сүзсез җыр дип атала. Хәзер безнең командаларга экрандагы рәсемнәргә карап, җырны белергә кирәк булачак. Хәзер тикшереп карыйбыз мантыкларының уйлау дәрәҗәләрен. Әйдәгез, киттек. Беренче бирем, беренче рәсемнәр карыйбыз. Так, монда фикерләргә ярыймы? Кычкырып. Айваз, сез башкача булдыра алмыйсыз, беләбез. Яисә башламасына кирәкме? Юк, утырып торыгыз. Бу соңгы коллажга карасам, бу җыр бик Мин яратам сине Татарстан. Монда юк, сез тимәгә басып сөйләшә аласыз. Сезгә уңайлырак булачак. Мин яратам сине Татарстан. Алтаннарың дөяләрің өчен яратам. Юриларың, букиннарың өчен. Юк, мине нәрсә генә теге өстә әйбәт фотографиялар, асты имен. Астасы бетмәгән. Монда тәртибе буенча кем баса, шул уйлый, шул җавап бирә, дөрес җавап бирмәсә, Юк, җавап бирә. әгәр басып куя икән, монда инде без бит инде алып баручы берәүгә әзерәк таяну ноктасы түгел. Шуңа күрә монда алып баручы әзерәк кенә алырга таба борыла, бәлки алардан индидер фикер тугандыр дигән. Ләкин менә карап торам да, аларда фикер тумаган бугай. Алар басып куй янына карады. Шуңа күрә без фикерләй башлыйк, мөмкин булса. Уйлап туйдыгызмы? Юк, басып карадык булды. Басып карадык, син Бирим әле яшь, үсеп килүче яшь буынга сүз. Чөнки яшьләр аны тиз эләктереп алалар. Айваз, мен сезнең тапшыруыгызны карадым, сез кешегә сүз бирергә яратасыз. Айваз, гомумән кешегә сүз бирергә яратмый. Дөресен әйткән. Юк, өйрәттек бит ТНВда. Өйрәттек. Так, монда Гагарин, Татарстан. Гагарин Татарстан. Татар флагы белән нәрсә бар? Татарин. Фамилиясы кирәк түгел, исеме кирәк күбрәк. Юрий. Вот, булды. Гагаринның исемен Утырдык. Юрий Татарша. Әппа, ну, Юрий генә. Башлар буталып бетте. Димәк, бетте шулай дип бит инде. Бетте. Юрий генә. Башлар буталып бетте. Дия. Юрий генә, Юрий.
Юрий генә дия. Дия. Анда Әйбәт. Барагыз, ига үзгәртелгән. Менә кая тау казырга кирәк булган икән. Менә ебет. Минем аңлавымча, бу тапшыруны әзерләүче режиссерлар башта җырны карыйлар. Һәм теге дия алар өчен бер әйбер. Ахынсымы? Юк, алар бит әнә И куйган бит анда. куйган. Гафу. Илнас. Син аларны ниндидер теге хаталыкта гаепләмә, алар гениаль шәхесләр. Моның кадәр тапшырып төшергәннән соң да шушындай җырларны Аны бит әле үлә бетерергә кирәк, үлә бетерергә кирәк. Җәмәгать, дөресен әйткәндә, мин тапшыруда бу хәл әс сөйләгәнем юк иде. Сез килгәч, юл итәм дөресен әйткәндә. Бәлки бирерсең без Без әле сөйли дә башламадык кебек тоелды. Әле фокуслап күрсәтмәде. Белә бит күрсәтә башладым. Әйдәгез, дөрес җавапны тыңлыйк инде ишетик. Әйе, әфәрин. Авыз беләсең нәрсәләр пешә монда. Узган юлда шулай булган иде минем. Уйлап утырасың, нәрсәдер фикереңне кычкырып әйтәсең, син әле уйлап бетермәгәндә дә көндәшләрең лекторып ала да җавап бирә. Шуңа күрә монда барыбер килешәбезме, юкмы? Менә минем Юрий дип утыруым Илназга тәэсир итте дип уйлыйм мин. Юрий юк, беләсеңме, нәрсә Рүзәлнең әйтте, фамилиясе түгел, исеме кирәк диде. Димәк, дуслар, әйдәгез, дәвам итик. Исәп 1-0, киләсе биремне экранда шулай сезгә күрсәтә алабыз. Так. Монда Менә әйдәгез, без беренче 3 шәхесне бер сүзгә берләштерик. Беренче 2 шәхесне. Бәлки өченчесе дә тикшерә калсаң. Так, әйдә берегез басыгыз инде. Бас, Алиме. Все. Юк, безнең әле җавап юк бит. Сезнең җавабыгыз булса. Алайса сездән җавап. Басу, иң мөһиме басып куйсын. Марат Башаров. Әйе. Марат Башаров беләсез бит? Юк, кем соң? Актер. Рөстәм Нургалиев. Рөстәм Нургалиев. Егин татарларны белергә. Беләсезме, бу теге Супер Алисның яңа җырына шаптыр теге. Марат Башаров, Рөстәм Миңнеханов, Леонардо Ди Каприо, Супер Гуд. Һәм Әйдәгез. Так, Марат Башаров, Рөстәм. Әйдәгез, бу инде бераз катлаулырак, альтернативрак җыр. Альтернатив. Неужели Ренат Галескерның җыры? Неужели минем җыр? Кеше белми торган. Так, Айвазның җыры. Марат Башаров, Барабаннар. Рөстәм Нургалиев икесен берләштерсәң була диде. Берләштерсәң. Рөстәм Нургалиев, әйтмим насıl бузган? Җитәкчеләр. Берсе Шәхесләр. шәхесләр милләт ягыннан берләштерергә кирәк. Алар Берсе икесе бер тирәдә, бер бер милләттән. Татарлар, Татарлар. без татар, менә шул. Беләсезме татарлар? Алар икесе дә татарлар. Без татар чыгабыз. Идән. Игә. Чыгабыз. Юк, анда без чыкмыйбыз, анда керәләр. Керәбез игә, керәбез кунакка. Бу әйбәт бара, әйбәт. Керәбез кунакка. Татарлар, без татарлар. Шәп, әйбәт. Татарлар турында теләсә кайсы җыр без татар дип башлап, без татарлар. Бу ике җырның берсе шундый була. Юк, ул татар, без татар. Зөлфәт Зинуровның җырымы дип сорамакчы идем. Юк. Юк, булып чыкты. Underground альтернатива. Бу Илназ яраткан җырлар. 2007-6 еллар. Ике татар. Ди Каприо нишле килә. Килә. Ди Каприо килә. Вход бар. Эй, татарлар килә. Эх, татарлар килә. Эх, татарлар килә. Игә керү буенча нәрсәндә? Аннан соң игә керә. Аннан соң. Юк, бәлки ул без җырны ахырына тыңлап бетермәгәнбездер, анда шундый сүзләр дә бардыр бәлки. Юк, андый сүзләр юк анда. Менә әле күптән түгел генә яңа сулыш белән Чыктымы әле җыр? чыкты спектакль. Пыяла. Спектакль чыкты. Итифак. Ох, нихәя. Төркеме. Әйе. Җыры. Җыры кирәк. Юк, анысы аңлыйм. Итифакның мин белгән җыры Шаян ТВ телеканалында кычкырып әйтә торган җыр түгел. Татарлар керә һәрбер игә. Ну, Бәлки мин аның җырын белмимдер. Әйдәгез, оят, дөрес белмәм. Әйдәгез, Оят. Тыңлыйбыз. Итифак. Тавышы куй батыр. Дөрес әйткәндә асыл әйтте, оят ди. Оят юк. Сезгә оят белмәс. Казан, Балташ.
Balta City, Balta City, bla bla bla. bla bla bla. Күзләр шар, Buranın kilep var. Güzel defterine kadar ödep gören bizim bir Бара бак, тик durmay. Belki kızlarının başlarından sıkmay. Bizdekiler sok bu. Niler gene sok. Bilmişsin mi? Yok, bu canavar belki sözlerim buna kadar falan. Hayır, bu bit Renat Galesker yazgan jır түгел. Bunda sizler işten kübrek, anlıyorsunuz siz? Bunda duz turunda tügülüler. Так, balını işletiriz. Balını birinci etmeyiz, yok, 0, ona. İlyas Gafarov'ga çeviremiz hale geçeceğiz. Balını. Bizim әлеге шанслар тегізләшіп бара. Әйдегіз жиынлерек олайса, жиынлерек. Так, әйдә. 70 шақырым yıllar өткенде. Менә бу хатын кызны бәлки беләсездер. Асыңгы елда ул бик популяр булды. Коминдарова мы? Нәк шул. Бunda килүе икенче теләк төрле ничек үзегезгә Ну, охшамаган. инде Так, яхшы. ракурс шундайрак булган. Яхшы. Бәлки исемен беләсездер. İkinci bizning рәсем комментарий беріп кете Ну, алмасын. икенче рәсем монда инде. Юк, нәрсә менә бу нәрсә бирә безгә? Ул шәхесне белү. Бunda ikinci картинада Сезгә бире гомумән менә шул шәхес, менә бу шәхеснең исеме генә дә сезгә бик күп нәрсә бирә. кайсыныкы? Соңгысыныкы. Миләүшә ме? 70 егет көнләшә, Миләүшә. Ох, ниһаять, Аллага шөкер. Әйдәгез, дөрес җавапны ишеттек әле. Başı. Аллага. Бас янәшә, сиңа бик тә килешә, Миләүшә. Әшәшә. Яфрак тоткан. Өченче рәсемдә сәмән бәйләнәсең. 70 егет Көнләшә. көнләшә дип Ну, беләм. кызлар көнләшеп басып торалар. Берсе икенчесенә көнләшә иде. Yok. Benim pregaso ayvaz nişik bildi. Монда мантык кирәк. Музыкаль редактор. Әйе. Икенче тур окей гөлгенә дип атала. Монда да Ринат Галиаскаровның җырлары, белмим, үзегез карарсыз. Димәк, дуслар, окей гөлгенәдә сезгә инде җырның иштәлеген сөйләячәкләр. Менә кемдер җырның иштәлеге буенча ниндидер җырны эзли. Әйдәгез, әзрәк кенә булышып алыйк. Так, менә беренче турда инде Бик бик авыр булачак, Без чөнки- тырыштык, хәзер инде кызларга бирик әле мөмкинлек. Миңа дөресен әйткәндә бик авыр булачак, чөнки мин күбрәк музыкасын тыңлыйм җырның. Киттек. Окей, Гөлгенә. Жырны башкаручы шын легенда. Легендалар гадәттә үзләренең бөеклеген белеп лаеклы ялга китәләр. Әмма бу кеше әле дә субханалла. 13 көнләп бер сәхнәдән төшми. Аңа халык агымы туктамыйча Камал театры сезонны ачмый ди. Ә җыры. Туктагыз, җырны белмәдегез бит әле. Та сөйләп бетермәде бит әле. Ә сез җырны беләсезме? Бу җырны әйтергә кирәк бит, әйме? Әйе. Шәхесне генә ту җырын. Шәхесне Әйдә, аңлап- җавап бирегез. Салават. Салават. Шул. Салават бик аңлашылды бит инде ансай. Булды, җырны да белдек. Всё. Кайын ауга. Бу теге. Я готов салават, песок, шулмы? Беләм, я буду руки твои салават. Шул түгел. Халават. Камал театрының нәрсә әйтте? Юк, әйдәгез. Әле җыр турында Әле бер җырга җырда әйтмәделәр. Барып җитмәдек. Миңа арган булалар, дигән булалар тагын. Әйдәгез, тыңлыйбыз. Дәвам итик. Жырны башкаручы шын легенда. Легендалар гадәттә үзләренең бөеклеген белеп лаеклы ялга китәләр. Әмма бу кеше әле дә субханалла. 13 көнләп бер сәхнәдән төшми. Аңа халык агымы туктамыйча Камал театры сезонны ачмый ди. Ә җыры. Аны белмәгән татар кешесе юктыр. Ә белмәгәннәр бар икән, алары да композициянең кирәкле урынында хәй дип кычкырып куя. Юк. Бу Урсалтау. Салтау. Біз кім біріншірек башты? Монда. Ярар. Әле менің тавышына охшамаган иде бу. Салтау. Урсалтау. Ничек әле? Біз ұстамаға әзірлеген Тәзәйләр. Суларында йөз алмыйм. Hey! Урсалтауда қарлар яуған. Барам инде түз алмыйм. Іштен бар бұл жырын? Бардыр инде. Бардыр инде. Бар деген сен мөхәммәд. Иә. Тыңлыйк. Сезнең сорау буенча бер җавап табылды. Тәзәйләр.
yüz almayım. Hey, Ursal tolda parlar yolda. Үзен хөрмәтле итүче һәрбер алып баручы банкетта шушы җырлы җырлап кунакларга хәзер сез һәй дип әйтергә тиештеп менә болар ике якка кулын булган белән. Беләсең нәрсә шатландырды? Мин үземне хөрмәт итмим бу. Салат Закичның бу элеккеге язмасын куюлары шатландырды. Бу элеккеге язма. Аның язмасы, яңасының язмасы юк та. Бар. Юк. Аның юксы бар, ләкин язмасы юк. Димәк, дуслар, исәп 1-0. Киләсе биремне белеп карыйбыз. Так. Окей, Гөлгенә. Бу җыр тукталыш турында. Түгел, ой, мәхәббәт турында. Ой, әллә тагын кыскасы монда җырның башкаручысы ниндидер кызга бер күрүдә үзе. Син минем соңгы тукталышым Илназ Гарипов Искандарович, который ИП сы белән бүген налоговыйга барып кайткан. Яратам битте китте дип атала җыр. Налоговыйда эш битте китте инде. Юк, мин монда 1 саат алдан килгән бит инде. Анан налоговыйга барып кайткан. Миңа әйттеләр, син эшләп йөрисең монда, синең әле тагы сәгать ярымдан гына вакыт. Һәм син налоговыйга барып килдең. Әйе, мин тизмән алга барып килдем. Менә бит файдалы үткән. Вообще файдалы. Иртәгә тагын чакырыгыз. Бөтен эшләрне бетереп кайткан. Безнең тапшыру бәрәкәтле бит ул. Идиоткан булыр идең әле. Димәк, дуслар, тыңлап китик. Илназның яраткан җыры. Сезнең сорау буенча Менә монда инде әйтә алабыз, шапыр алабыз үзендә. Сың тукталышым, йөрәк сине үзиккә. Ни эшем диеп сорама, яратам. Битте китте. Менә шу шабыр җырлый инде. Әйе. Шу чәчле сакаллы абый. Ул Асыл белән 1 елда туган җыр ул. Җыр 12 елда. 12 елда. Моны да бит Ренат әфәнде. Ринат әфәнде сүзләрен генә язып калудан бигрәк уланда клибында катнашып, хәтта миңа да бер кичтә килгән роль эләкте әле ул клипта. Ул клипта Пляж буенда басдым. Бөтен роли просто шезлонгта ятып тору иде. исәп 2-0. Өченче бирем Гөлгенәдән игътибар. Окей, Гөлгенә. Психологлар бу җырны тыңласалар, башкаручының мәхәббәте психика өчен куркыныч дияр иде. Артист дигән ярсыз яши алмый. Тик аны эзли, тик аны юксына. Яратканы бөтенләй югалса, ни эшләргә дә белмәс инде. Эх, кызлар, безне дә шулай яратсыннар иде. Ничек матур итеп эндәшә бит ул аңа. Тормыш маягым, тере шатлыгым, күңелем күгендәге йолдызым. Шуңа күрә яратканны бер генә минутка булса да, антылып үзе янына килергә чакыра. Бер генә минутка барсын да онытам, Киләле яныма. Аны тормышым маягы. Тормышым маягым. Тиксине, излемин тиксине, юксына. Зифат абый бит инде. Югалсам, юк, Фирзән. Фирзән. Фирзән абый. Мин сине эзлимен. Шулай булыр аты. Беренче җавап, әйдәгез тыңлыйбыз. Сезнең сорау буенча бер җавап табылды. Артур Марат. Ярый безгә. Окей, Марат Галипов. Мурат. Мин демәсен. Бәйләмәгез. Юк, бу Марат музыкада түгелдер, бу Линара белән бергә җырлаган җырдыр әле. Игътибар. Киләсе бирем. Окей, Гөлгенә. Ох, бу җырны кичкенәдән тыңлап үстем. Ул җырның сүзләре шул кадәр күңелгә үтеп керә. Шунда ул гаҗәеп кышкы көнне күз алдына китерәсең. Бит очына күбәләк кебек карлар куна. Ә янында Бу җырны дөресен бер кенә генә утырдым. Илназ бик матур җырлый бу җырны. Илназ. Әйе. Сафиуллин. Бах. Хания апа Фәрхинең кышкы шия дигән җыры. Мен бер заманны Илназ башкаруында ишеттем дә, мен дә моны болай да җырлап була икән бит. Шуңа теге ничектер ул айрыша моңлы итеп җырлады. Бу Илназ. Моңлы. Син минем турымда сөйләсәң. Әйе, син бер җырлап киткән идең, хәтерләме теге? Моңлы итеп Илназ. Әллә күрмәдә. Җитәкләшем барган Карларында да син бит миңа сине сөям дидең. Кыш көнендә төшкән шия диде. Син сүзен оныткансың аны. Мин үзем утканмын. Бу бәлки бер репетиция вакытында коридорда кычкырып йөрүдер иде ул. Әйдәгез дөрес җавапны ишеттек. Илназдан ишеттек. Кемнән? Юк. Дөрес. Илназдан моңлануын ишеттек. Дөрес җавапны да ишеттек. сезнең сорау буенча бер җавап табылды. Җитәкләшеп барган барларны да син бит миңа бүген сөям
Сәлемдә пешкән ишиян Бик вакытша, бик кичен вакытта Дөресен әйткәндә, бу теге популяр җырда түгел, бу хит җырда түгел, бу инде шлягер. Татар халкының шлягеры дип атыйга әле. Халык җыры. Кем турында җырлыйбыз дип атала безнең әлеге турыбыз, һәм инде бик күп әйберләр турында, нәрсәләр турында, вакыйгалар турында җырлар бар, ләкин инде шәхесләр турында кызганыч юк. Без инде бу гаделсезлекне төзәтергә булдык һәм менә кайбер шәхесләр турында, сез белгән шәхесләр турында шигырьләр яздык. Ринат турына җыкмаса ярар иде. Ул шул бит шәхес түгел, борчылма. Әлегә. Менә өйләнгәч шәхес булачак ди. Димәк, мин мондый хәтта торам үзүрнемнән, чөнки бу нутыкны укырга кирәк. Әйдәгез. Бunda аңлаша шәхеснең бөеклеге хакында Һичшиксез Үзәне басып тору сөйли. Бөеклеге һәм биеклеге дип әйтик. Әйдәгез, киттек. Беренче бирем. Аның тавышын онытып булмый берничек. Ул тавышны таныймын, ишетсәм дә бер ишек. Булай күрсәң уйламасын гади татар хатыны. Әйе гади шибәрлеккә өстәп биргән акылны. Анжелика Джоли. Илсия Бәдретдинов. Bütün İlyas bilgen birden bir Илсия Бәдретдинов. Юк шул кызганыч. Әйдәгез. Бара, буянның багыйдасы буенча. Гөлназ Сафарова? Җырчымы? Кабул итәм. Гөлназ Сафарова. Гөлназ Сафарова. Тавышы аерылып тора. Әйе. Минеке шикелле карлыкка керәсезме? Безнең Тандем. авыр артиллерия чыкты уже. Bu сорауга мин җавап бирмәвем үкенечле бит әле монда. Хәтта. Гөлназ нишә тәмин хәмдә. Киләсе бирем. Исәп әлегә 1-0. Жырлаганда ісі болып китә миңа Тавышларын ишеткәндә күңел кайта авылга Бүгенге көн татарлары җырчы димәс тә аны Сектор кем Айрат Ильяс Ниязвалиев. Авылга. Монда инде бер кеше турында. Айрат Ильясов. Айрат Ильясов. Җавап кабул ителде. Айрат Ильясов җавап кабул һәм бу дөрес җавап исә 1-1. Афарин. Әйдәгез дәвам итеп. Текст узын. Уйлап, фикерләп. Сез басмыйсыз, Димәгә басыгыз. Бер дустым бар күп нәрсәне яза торган. Әйе. Илсия. Ринат. Җыры яза тора. Ильяс безнең хыялланып кирип китте ул. Юк, Бер дустым бар дигәч Илсия дип уйлады да, үзен дөрес җавап белдем дип шуңа алданып, кнопкага басып Илсия дип кычкырып та куйды. Ләкин тыңлап бетергән булсаң, Ильяс яза торган дип ишетер идең дә, Бер Ринат дустым дип бар. җавап бирде. Юк, монда Илсиягә дә Ринатка да теге обидно булмаячак. Аларның бер иҗат җимеше ул җыр. Илнас бу дөрес түгел. Тәгаен. Яра. Һәм инде Айваз әлбәттә монысы да дөрес түгел. Шуңа күрә мин сезгә әйттем, уйлап, тыңлап, Монда бит әле безнең ярыш бара. Давай, керәсез. Әйдә. 1, 2, 3, 4. Бер дустым бар күп нәрсәне яза торган. Бер дустым бар шигырьләрне сизә торган. Китап укып шагыйрь тыңлап армадымы? Бу гомердә япа-ялгыз талмадымы? Бик күпләргә җырлар язды, һаман яза. Ул үзе бит төз гәүдәле түгел, таза. Монда Айдар Тимербаев булырга мөмкин. Или же Дәүлән. Әйдәгез, дәвам итәбез. Шакур. Дәвам итәбез. Шакурны күргәнең бармы синең? Ул 3 метрга 1 метр. Шакур, Мондый 5 класста. Әйе. Рэпләш вакытта 2005 елда. Әйдәгез, дәвам итик. Әйдә, дәвам итәбез. Бу җиңел түгел. Мин сезгә әйттем, мин сезгә ашмагызын. Балташ якларыннан диләр алдамыйлар. Андыйларны һич кайчанда бутамыйлар. Бутамыйлар. Радиода күптән эшли бик тырыша. Шигырь язып моңсулыкта ул ярыша. Мондый кызлар күп түгелдер була сирәк. Андый кызлар халкыбызга бик тә кирәк. Гөлинә Шәйхи. Аллага шөкер. Рәхмәт сиңа, дустым. Рәхмәт. Әйдәгез соңгысы инде теге.
шие қоябыз торт үстіне. Bir, iki, üç, bir, iki, üç, и. Туған яғы гуя бишік арша аяқларында. Әтігәлірік әйтсәң яңа салада. Урта бирәзәдә эшли укытучы булып. Берничә еллары үтә журналлар тутырып. Армия сафларында 3 ел хезмәт итә. Аннан кайтуга ук ул Казанга китә. Кызыл Татарстан, Совет әдәбияты. Бу журналлар чыгара дөньяга талантны. Гаспарлы урамында яши бик күп еллар буе. Бу дөньяда да ул яши бик күп еллар буе. Сиваш повесте, Намус романы, халык аңарда бөек язучы таныды. Muhammed Mahdi. Гомер Баширов. Ömer Başirov. Кайсы булды инде? Гомер Men Баширов. Ayaz'a kübrek şanam. O kitapların bilen kuşa karşılığı yıklayıp. Чөнки аның Çünkü Yok, birinci de- telefonu yok. Гомер Баширов кайда мı? Orşadan değil mi? Yok, Гомер Баширов da Muhammed Мәгдиев de aşağı. İkisi de ikisi. Orta bir ezeden kim? Biz yoqdaşlarыгызны әйбәт беләсез. Мен Kazan'da туған малай. Димәк, әйдәгез, булай, әйме, Мөхәммәд Мәхдиев кияү кеше аңа. Гомер Баширов. Якташында әйдәсен Гомер дә Баширов тогда є. Гомер Баширов җавап кабул һәм бер җавап, әлбәттә, Гомер әфәнде, Гомер Баширов Баширов шулай. Аның исеме инде җәмәгать, афәрин сезгә. Һәм инде әлеге безнең соңгы турыбызда исәп 2 булып, инде безнең берничә мизгелдән гомум нәтиҗәдә әзер булачак. Инде гомум нәтиҗәгә килгәндә, безнең 6-га 4 исәбе белән бүген Айваз Садыров, Алимә Галиева командасы җиңүгә иреште җәмәгать. Без сезне чын күңелдән котлыйбыз. Гомумән, сезне күрүемә бик шат булдым. Тимә тапшыруга һәр татарның йөрәгендә. Сау булыгыз, дуслар. Болгар радиосы белән бетердегез.